Мин башкортча һөйләшәм. Күз куәт, Аллаһ ишеткән телдә һөйләшәм. Әһин. Мин башкорт телендә һөйләшәм. Әһин. Мин башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкорт, мин башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкорт. Мин башкортча һөйләшәм. Әһин. Мин башкортча һөйләшәм. Әһин. Без башкортча һөйләшәбез. Әһин. Әһин. Мин башкортча һөйләшәм. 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 Әһин. Мин башкорт телендә һөйләшәм. Әһин. Мин башкортча һөйләшәм. Әһин. Без башкортча һөйләшәбез. Әһин. Без башкортча һөйләшәбез. Әһин.